Саумы туган җирем, саумы Казан, гүзәл баш кала. Һәр яңа көн иркен Идел йортта дуслык җыры белән башлана. Татарстан, Сабантуйлар иле, Тукай, Сәйдәш, Җәлил ватаны. Якты нурлар сибеп балкып турсын илебезнең матур алтаңы. Татарстан, республикам минем, тынычлык һәм дуслык бакчасы. Казан, Чаллы, Әлмәт арчаларың, авылларың ямьле барчасы. Татарстан, нинди горур исем, яңгырыйсың матур җыр кебек. Дөнья мәйданында даннар яулап, мәңге яшә шаулап, гөр килеп. Татарстан, туган җирем минем, бәхет шатлыкларның алтаңы. Ай кояштай сүнми балкып яшә, халкыбызның данлы ватаны.